Хәерле көн, хөрмәтле укучыларыбыз. Гаилә һәм мәктәп журналының октябрь саны дөнья күрде. Ул Идел Булгарстанда ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулу уңайыннан төшерелеп, 18-нче Казан халыкара мөселман кинофестивалендә күрсәтелгән Ибн Фатлан киносындагы төп геройларның берсе, Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры артисты Зөлфәт Закиров белән булган әңгәмәдән башланып китә. Журналның тышлыгында да репетиция вакытында төшерелгән кадрны күрәбез. Көн бик салкын торганлыктан артистлар ана шулай иңнәренә курткаларын, туннарын салып эшләргә мәҗбүр булганнар. Айсырхан өлкәсенең Харабали районында Мосфильмнан калган Сарай Бату шәһәрчегендә эшләгән ул көннәр онытылырлык кына булмады дип искә ала бу хакта Ибн Фатлан ролен башкарган Зөлфәт Закиров. Авыл укытучысы республика бәйгесенең бу елгысы Питрәч районы Шәли мәктәбендә һәм Тургай балалар бакчасында узды. Шуңа күрә жюриның бер төркеме Миңзифа Хәсәнова җитәкчелек иткән Шәли мәктәбенә китсә, икенчесе Фәния Гомәрова җитәкчелегендәге балалар бакчасына юл алды. Бу вакыйгалар иермәсендә журналда 3 язма дөнья күрде. Тургай балалар бакчасы белән якыннан танышканнан соң журналист Фәния Лотфуллина Шәли балаларына конкурентлык хас дисә, Ирек Нигъмәтҗанов исә авыл укытучысы бәйгесендә катнашып, туган телгә мәхәббәт номинациясендә җиңү яулаган Актаныштан килгән тәрбияче Әлфирә Индус кызы Шакирова белән таныштыра. Рәшит Минһаҗевның Бала гомре кем кулында язмасы исә Балтач районы үзәгендәге 5-нче балалар бакчасы тәрбиячесе бәйгенең «Имин булсын балалар» номинациясында җиңү яулаган Гөлназ Закирова. Безнең өчен бүгенге көндә иң кадерлесе вакыт. Укырга яраткан китап җыйнап калганнар да вакыт җитми, укырга өлгереп булмый дип зарлана. Татар телендә тиз уку мөмкинме соң? КФУның Филология һәм мәдәният ара багланышлар институтының Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе доценты Халисә Кузьмина һәм 3нче курс студенты Мәликә Хәйруллина безгә ана шундый сорау куя һәм үзләре үк шундый программалар булуын бәян итә. Кызганыч ки, диләр алар, бу программаларның күбесе татар теленә яраклаштырылмаган. Билгеле, рус яки инглиз телендәге методикаларны кулланып, татарча уку тизлеген арттырып була. Әмма билингваль тирәнлектә яшәүчеләр буларак, без бер телдән икенче телгә сикереп йөрүнең нинди хаталарга китерүен чамалыйбыз. Шуңа күрә методикаларның үзен татар теленә яраклаштыру гына процессны тизләтәчәк һәм җайлаячак. Сәламәтлек сәхифәсендә сколиоз, ягъни умыртка баганасы авыру турында сүз алып барабыз. Сәбәбе җитди. Татарстанда 10 баланың 8-е 1-2 дәрәҗәдәге сколиоздан интегә. Шулар арасында авыруларны 3-4 дәрәҗәгә кадәр җиткерүчеләр дә очрый. Кызганыч ки, соңгы елларда балаларда умыртка баганасы кәкрәюнең артуы күзәтелә. Аянычлы статистика турында шәһәр балалар хастасының табиб-травматологы, ортопед Алия Сиражиева сколиозның килеп чыгу сәбәпләре, аны булдырмау өчен нинди чаралар күрү кирәклеге хакында сүз алып бара. Алименттан качып йөрсәләр. Алимент күләме ничек билгеләнә? Аңа ничек индексация ясала? Түләмәүчеләр өчен закон тарафыннан нинди җаваплылык каралган? Бу хакта һәм башка сорауларга Россия суд приставлары федераль хезмәте баш идарәсенең Татарстан Республикасы буенча эшләрне үтәтүне оештыру бүлеге башлыгы Альберт Ибатуллин белән булган әңгәмәдән танышырбыз. Безнең заман геройлары белән таныштыруны дәвам итәбез. Су шыңгылына эләккән дусын коткарганда Артур Ногмановка нибары 9 гына яшь булган. Анада фәрештә сулышлары дигән язмада сез 34 яшьлек сөйләшә алмаучы һәм ишетмәүче Эльвин һәм аның тыңгы белмәс әнисе Илһамия ханым турында укып белерсез. Журналда
Кызыклы, файдалы язмалар бик күп. Алга таба да бергә булыйк.